поляк, шелеши баргаляк. Бу кадәр күп битлек, алисан синичек. Мин тарап кыргарга, болында, урманда, уйныйм ночам, яктыкем буганда. Иркали һәм сөяк, клешнең яктысы, аш буладыр миңа чичекләр кушысы. Габдулла Тукай пишет жыры. Әли-бәли тербу, мәдрәсәгә китер бу, тыршып сабак укыгач, галим булып җитер бу, тыршып сабак укыгач, галим булып җитер бу. Йыкла улым, ем күзең, ем күзең йылдызым, кичтән якын калада, йыклап үтә көндезең, кичтән якын калада, йыклап үтә көндезең. Дети, вам, наверное, скучно в школе. Может быть, томитесь вы в неволе? Сам ребенком я скучал бывало. Мысль моя к свободе призывала. Вырос я, мечты сбылись, гляди-ка. Теперь я взрослый, сам себе владыка. Выйду в путь я без конца и края легкой жизнью, весело играя. Буду я шутить, шалить, смеяться я большой. Мне некого бояться. Так решив, я в жизнь вступил с надеждой. Оказался я, увы, невеждой. Нет свободы на моей дороге. Счастья нет, ходить устали ноги. Долго брел я в поисках веселья. Лишь теперь увидел жизни цель я. Жизни цель — упорный труд высокий. Лень, безделье — худшие пороки. Пред народом долг свой исполняя, сей добро, вот жизни цель святая. Если вдруг я чувствую усталость, видя, много мне пройти осталось, я в мечтаниях возвращаюсь к школе. Я тоскую по своей неволе. Говорю, зачем я взрослый ныне? И от школьной отошел святыни. Почему никем я не ласкаем, не зовусь опушем, а Тукаем? Үзебезнең әниләр рухын шагылдырган Тукай язган ана адагасын укыйсым килә. Менә кич зур авыл өстендә чыкты нурлы ай калкып. Көмешләнгән бөтен өйләр вә сахралар тора балкып. Авыл тын, иртәдән кичкә кадәр хезмәт итеп арган. Халык йоклый, каты тәмле вә рәхәт уйкуга талган. Урамда ирми этләр дә, авыл үлгән, тавыш тын юк. Авыл кырыенда бер өйдә фәкать сүнми тора бер ут. Әнә шул өй эчендә ястүеннән сыңа бер карчык, намазлыкка утырган, бар җиһанның күңеленә арчып. Күтәргән кул догага, яд итә ул шунда үз углын. Ходаем ди, бәхетле булса иде сөйгән газиз улым. Тамадыр мискенемнең тамчы-тамчы күзләреннән яшь. Карагыз, шул догамы инде Тәңре кашына бармас. Габдулла Тукай, бар ат, укый Фәридә Токарева. Җиктереп барат Казанга, туп-туры киттем карап, чаптыратларны күчер, суккалап та тарткалап. Кич иде, шатлык белән нурлар чәчеп ай ялтырый, искән әкрен җил белән яфрак агачлар калтырый. Һәр тарафтан уй миңа тик, әллә ни җырлый укый, нәрсәләрдер күзеленгән, һәм тәмам баскан йокы. Бер заман ачсам күзем, бер төрле яп-ят кыр күрәм. Ах, бу нинди аерылу, гомеремдә бер тапкыр күрәм. Сау бул инде, хуш, бәхет бул. Эй минем торган җирем, мин болай шулай итәм дип, төрле уй кырган җирем. Хуш гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Ах, таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Эш пыша, яна йөрәк, хәсрәт эчендә уйда мин. Ичмасам иптәш тә юк ич, тик икәүбез.
Ой да мин. Ah gınamın şımlığı. Bu küçürü bittin tağın. Jırlamıdır bir maturның baldağın hem kalfağı. Әллә нәрсәм юк кеби. Бер нәрсә юк, бер нәрсә ки. Бар да бар, тик юк туганнар. Мин ятим, монда ятим. Монда бар да ят миңа. Мумин-Гали, бик мулла кем. Бик Мөхәммәд Биктимер, берсен дә белмим. Әллә кем. Сездән аерылып туганнар, җайсыз уңайсыз тору. Былтыр әйтергә мөмкиндер. Кояш айсыз тору. Шундый уйлар белән бергә таштай катты китте башларым. Чишмә төсле ихтыярсыз акты китте яшьләрем. Бер тавыш килде колакка, яңгырады бер заман. Тор шәкер, җиттек Казанга, алдымызда бит Казан. Бу тавыш бик ачты күңелем, шатлыгымнан җан яна. Әйдә, чак, күчер Казанга, атларын ку, на. Әйтә иртәнге намазга, бик матур, моңлы азан. Эй Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Мондадыр безнең бабайлар, түрләре, почмаклары. Мондадыр дәртле күңелнең нурлары, почмаклары. Монда хикмәт мәгърифәт, монда гыйффәт, монда нур. Монда минем нечкә билем, җәннәтем һәм монда хур. Бездә бер кешедәй дус булыйк, Алла гыйшкы хакына. Ирелек, тичетерлекне ташыйк, Алла гыйшкы хакына. Милләтнең күңеле аңа юнәсен, Алла гыйшкы хакына. Иске шир, түбәнлек юк булсын, Алла гыйшкы хакына. Шул юлга ынтылыйк, и диндәшләр, Алла гыйшкы хакына. Мондый ынтылыш, тырышлыклар керсен гадәткә, Алла гыйшкы хакына. Болай итеп, наданлык безне измәсен, Алла гыйшкы хакына. Шарасын яз, яки телдән сөйлә, Алла гыйшкы хакына. Нәк Казан артында бардыр бер авыл кырлай диләр. Җырлаганда киеше, тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирне аз мастырмалап чәчкән идем, ан идем. Зурмы дисәң зур түгел, ул авыл бик кечкенә. Халкының төшкән суда бик кечкенә, инешкенә. Дусларга бер сүз. Апла Тукай. Менә дуслар, мин сезләргә бер сүз сөйлим. Юсуф Якуб китабының киен килем. Ушбу милләт йыртыгының чиен җилем. Җирем кара, инәм каләм булсын имди. И кардәшләр, кул тотышып алга барыйк. Башка милләтләрнең хәлен карап карыйк. Мәдәният мәйданында урын алыйк. Йыгыла тора, алга таба атлыйк имди. Әйтәле күбәләк, сөйләшик бергәләп. Бу кадәрен күп ушап, армыйсың син ничек соң тормышың, ничек көн күрмәшең, сөйләп бирче тезеп, табаламсың ризык. Мин торам кырларда, болында, урманда, уйныймын, очамын, якты көн булганда. Иркәли һәм сөйә кояшның яктысы. Аш буладыр миңа чәчәкләр хуш исе. Тик гомерем бик кыска, бары бер көн генә. Бу яхшы, рәнҗетмә һәм тимәсен миңа. И туган тел, и матур тел, әнкәм тел, дөньяда күп
нәрсә белдем, син туган тел кала иң элек бу тел берлә. Әнкән бешектә тиләгән, аннары төннәр буе әбекән хикәя сөйләгән. И туган тел һәр вакытта ярдәмен берлән. Синнән кечкенәдән алашыган, шатлыгым кайгым минем. И туган тел синдә булган иң элек калган догам, ярылык калган дип үзем һәм әнкәм фидам. Габдулла Тукай, театр. Халыкка дәрсе гыйбрәттер театр. Күңелдә йоклаган дәртне уятыр. Театр яктылыкка, нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә. Театр көлдерәдер, уйнатадыр, тагы үткән гомерне уйлатадыр. Күрерсең анда үз хәлең, көләрсең, көләрлек булса, булмаса, еларсың. Күрерсең тормышың нинди, җитешме, җитеш булмаса, кай җире җитешми. Төзәтерсең шуны, тәкъмил итәрсең, шулай шактый белем тәхсил итәрсең. Үсәр яхшылыгың син яхшы булсаң, җылы канлы итәр ул, вәхши булсаң. Тигез күрә бөтен җанны театр, кирәк кол бул, кирәксә император. Мөкаддәс ул, бөек ул, гализат ул, тәмам хөр ул, вә бик киң ул, азат ул. Вә ул дарыл гылум, дарыл әдәптер, халыкларны төзәтмәккә сәбәптер. Вә ләкин шарты бар, яхшы төзелсә, әгәр химмәт агашыннан өзелсә, ул алма, мөддәте тулганда пешкәч, кызаргач һәм матур булгач җитешкәч.